Kız kışı bilen, üstüganın bilen işlev degende bir nidi razısı yok. Biz yüzümüzün oylabız bilen başta zor kızım bilen, kichkine kızım bilen bik tatu yakşı. Потому что алар технически грамотный кебек yüzüme yakın. Любой нәрсәне әтәсең шул нәрсә кирәк, шул нәрсәне алып бирәләр. Өйдә һәм кырда ничек аерылам истәгән Bir nidi razısı yok. Ni öyle, ni öyle. Başımda туганнар һәм коллегалар бер bir takımdan diyen kebek, adımdan diyen kebek. Ну, biz başımda texnikaga jinlangan indi texnika bilan jinlangaч әтидән инде балада шундый булырга тиеш дип уйлыйм. Әтигә помощник кирәк булды инде. Башта минем беренче алар апа эшләде. Хәзердә ул эшли, без чиратлашып эшлибез. Ул әлегә Казанда, аның урынына мин чыгып торам эшкә. Шулай әти кайтып әйтте дә инде без инде баштан, мендек, әти өйрәтте бөтенесен. Бу нәрсә, бу барадук, бу зубил. Моның белән шулай эшлиләр. Бу шундый ачкыч дип инде һәрберсен өйрәттек, һәрберсен аңлаттык. Хәзердә аларга бик зур рәхмәт. Апа һәр Казанда, аның белән без шулай чиратлашып эшлибез. Бик кызык, үзенә күрә бер шундый шөгыль инде. ир кеше профессиясе авыр түгел. Ир профессиясы дип, юк, авыр түгел. Чөнки безнең тимерчеләр гаиләсе дип әйтергә була, безнең тимерчеләр диләр. Әти дә, безнең өйдә дә техника бар, гөл йөртеп, гөл карап, гөл тимер арасында бар, ул безгә авыр тоелмады. Балачактан ук әйе. Кыз кеше шулай ерак карамыйлармы? Ситенрәк шундый профессия сайлаганда. Юк, алай караучылар юк. Шәһәрдә инде сорашалар, шулай сөйлисең, сорашалар инде алар. Ләкин башта ышанмыйлар, алар көлеп кенә карыйлар. Аннары инде аларга шулай фотолар җибәрәләр, алар үзләре дә сорыйлар, кызыксыналар. Аннары алар шулай ышаналар инде, сөйлисең аларга да кызык. Үтә бермәме шул? Алай юк. Юк. Әмне кыз кеше итен бу һәр вакытта да шибәр булырга теләмия. Әмне монда чыкканда шул бизәнәсме? Монда чыкканда улай бизәнү ните юк. Монда чыгасың тузан, ошо бөтен нәрсә шулай. Бу эшнең бөтен яме, бөтен тәме шунда. Әйе. Кайчан эшкә чыгасың, кайчан кайтып керәсең инде? Без инде 6-нчы арталармы, 5-ләрме торабыз. Шулай эшләрне бетерәбез дә, аннары сәгать 7-нче арталарга таба 6-тан соң эшкә менәбез. Комбайнны карыйбыз, өрдерәбез, чистартабыз, майлыйбыз, ремонтларга булса ремонтлыйбыз. Аннары 9-ларга таба 8 белән 9-лар эшкә чыгабыз инде. Әмне кич белән урамга чыгарга вакытым каламы, хәлем каламы? Кич белән алай урамга чыкканым юк. Яшьтә дә булай чыкмый иде инде, кичерәк вакытта булай чыкканыбыз юк. Әмне туганнарым ничек Әти-әни барысы да, алар барысы да горурланалар инде, дөресен генә әйткәндә. Апа тоже комбайнда эшли, ул әлегә Казанда. Шулай Алла бирсә, шуның өчен отпуск алып, җәйгә ялган инде кайта. Мин Казанга киткәч, Алла бирсә, шулай алмашын эшлибез. Әйе, ул финалистка Мисс Татарстан 2016. Мин Алексеевск район Түбән Тигән авылында тудым. Миңа хәзерге вакытта 17 яшь. Алла бирсә инде комбайнга правага укырга исәп бар. Шулай монда кырда йөрткәлибез инде, ләкин әле 18 тулмыйча йөртергә ярамый барыбер. Шуңа күрә Алла бирсә правага укырга исәп бар, Алла бирсә шул. Мин хәзерге вакытта международный колледж сервисы да укыйм, гостиничный сервис буенча.
Менеджер, администратор. Үзеңне шунда күрәсең. Анда эшләрмен дип әйтә алам, әйе. Ләкин җәйгелеккә ала бирсә, әтигә булышчы булу обязательно кайтам. Ватылгалыйсың да инде, ватылганда настроение да төшеп ала инде. Була торган хәл техника бит ул, зур техника. Зур әйбер булса инде, әти белән бергәләп ремонтлыйбыз. Шулай. Әберә инде вак кына нәрсә булса, үзебез инде эшли алабыз аны гына, әйе. Минем әтием белән баштан абыем эшләде 6 ел, аннан соң мин чыгып карага булдым, инде 2нче ел эшлим. Әмма ира профессиясе дә эшләүсе авыр түгелме сиңа? Юк, әтием белән булгач бик җиңел. Авыр вакытлары да була, ватылган чаклар. Булай бик ошый миңа. Авыр булган чакта сез булыша аласызмы, ярдәм итә аласызмы? Әйе, тырышабыз. Әйе, хәзер өйрәндем инде. Әмма былтыр белән быелгы җылны чагыштырсаң ничегрәк сиңа? Быел күбрәк беләм инде, беренче ел түгел. Җиңелрәк. Син үзең кая? Мин бу авылны Урта тигәнәре. Урта тигәндә, кайда укыйсың? Мәктәптә 10нчы сыйныфны тәмамладым. Мәктәп монда Да. Үскә шундый профессияларга телисең? Әлегә әйтә алмыйм. Кая барган, нигә теләкләрең бар? Теләкләр бар инде дә. Әлегә күп бирәсе бар. Хатын-кыз бит инде ул кырда да, клубта да дигәндәй бизәнергә җарата. Син ничегрәк икән монда бизәнеп чыгасыңмы, ни чыгасыңмы? Монда юк. Тузанда Монда тузан ие. кыен түгелме? Нормально. Нәр син карап торганда, комбайны үзеңнән олырак ансы ничегрәк авыртыган шуйдырак. Хәзер ярыштым инде. Нинди комбайн? Нива. Авылда нимеләрме соң? Ничегрәк карыйлар сиңа? Шоматлар, тафалар, комбайн чакырды. Юк, аларга, тоже инде минем эшләү. Сорашалар. Да, сорашалар ничегрәк дип. Әнә туганнарын ничегрәк бар, ир туганнарын, дәни. Аларга да шуй инде эшләү. Баштан әтинең шулай сөйләүләре, аның эшләгәннәрен карап кына йөри идем, аннан үземнең дә теләгем барлыкка килде, әти белән бергә эшләргә. Ничә эшләйсең? Беренче ел бу ел. Кыен түгелме? Баштан кыенрак иде, хәзер ияләштем. Күбесенчә барлык эшне әти эшли инде, мин әтигә булышырга тырышам. Һәрбер ачкычларынан да ниләрне биреп торырга гел, чтоб һәрбер әйбер дә әтинең кул астында гына булсын. Минемчә, әти-әнием миңа горурланып карыйлар. Дус кызларым да шулай ук. Әмма ышанып бетерәмсең шундый кызлар эшләп, мәсәлән, бүтән алдан килде. Юк, Кичке дискотека. әллә ничә тапкыр мәсәлән сорыйлар, чынлап та комбайнда эшлисеңме, ул бит кыз эше түгел, кыз профессиясе түгел. Вот мәтәм эшлим инде шулай. Иртәнге 7ләрдә мин киләм. И кичке 8-9 кайтабыз инде. Кайбер вакыт юк инде былай арыта, бик каты сразу йоклыйсы килә башлый. Егетем дә горурлана. Молодец кына дип тора инде. Мин Казанда торгово-экономический техникумда укыйм. Бу ел беренче курсны тәмамладым. Менеджер по продажам булам, алайса. Әмма шул профессиядән дәвам итәр идеңме? Или яки монда эшәгә кайтыр идеңме? Ансын төгәл әйтә алмыйм. Үзеңне кисәктә кем? Белмим, ул профессия минеке кебек тә түгел, минеке дә кебек. Мин монда кайтмас идем, наверное. Кайтмас. Юк, җәй көне генә эшләргә булса.
Нәрсәгә кайтмыйсың? Bilmem, oldu rahat, конечно, но oldu iş yok bit. Ne, nişe gittim, üstkü көтәрелеп булмый. Әмма комбайнда эшләргә киңәш итәрмен башкаларга. Е. Ну, баштан авырак, конечно, эшләргә монда беренче елым булгач, но ияләшкәч әйбәт эш. Үз туганың белән эшләргә җиңелрәк. Башка кеше белән шулай беренче елдан шулай өйрәнеп китә алыр идең икән. Мин белмим дә, төгәл әйтә алмыйм. Но барыбер инде әти миңа ничек әйтим, авыр эшләр кушмый. Булыша һәрбер нидә дә минем 2 энекәшем бар тагын. Алар ничек шулай техникага кызыксынмыйсың? Әйе, алар башта мин зур энекәшемнең чыгасы килгән иде, ләкин аның яше җитеп бетми шул монда чыгарга. Шуңа күрә мин чыктым. 18. Бүтән кызларга шулай киңәш итә. Әйе. Киңәш итер идем. Читтән бит куркында чөш, урыш күреп шунда турак битсәң. Бер карасаң инде авыр, но икенче яктан карасаң кызык. Безнең бүгенге урып җыю мәйданы 2500 гектар тәшкил итә. Зерновойлар бүген 28%-ын җыеп алдык инде. 28%-ын. Уңыш бүген 41,2 центнер 1 гектардан бара. Бик яхшы чыга кышкы бодай менә бу кырда 245 гектар менә бу кыр 51,7 белән бара урожайность 1 гектарыннан. Скипетр сорты. Влажность 14,8% тәшкил итә. Турыдан убира итәбез. Арпа урдык, арпаның 80%-ын урып бетердек. 43,2 белән бара тоже урожайность арпаның. Бүгенге көндә безнең кырларда 7 комбайныбыз эшләй. Бөтенесе үзебезнең Дун комбайннары, Акрыс, Нива комбайннарыбыз да бар әле. Менә шулай. Бөтен комбайнда да помощниклар бар безнең, помощницаларыбыз. Менә күреп торасыз, 3 кызыбыз. Әтиләр белән эшлиләр, егетләр, 1-2 егет тоже әтиләр белән эшлиләр. Бер шуңа күрә бездә шундый Советлар Союзындагы тәртип белән барабыз, шул тәртиптә эшлибез. Ел әзрәк уборкалар быел урып җыюлар соңарак калды, 20 көнгә соңга калды. Менә буквально 1-2 көн эчендә менә ГУС таләпләренә килде, менә влажность буенча да 15%-ка төште. Күп мәйданнарны әлегә егып алдык, егып шуңа күрә әзрәк чирәк зерналарны ташыдык инде чистай элеваторына. Үзебезнең зур сушилка юк, андый мощность юк. Уңыш күп чыкканлык белән зерна элеваторга ташыдык, аннан инде кире киптереп, чистартып, кире складларга ташырга планлыйбыз. Алар бит инде менә бу Валиуллиннар апасы эшләде, аның апасы менә хәзер как раз ТНВда эшли, менә сеңлесе инде хәзер аны эстафетасын алды. Малай юк. Да, кызлар малайлардан да әзрәк мондыйраклар булдыра торганнар. И теге финансовый вопросы да бар бит әле. Мәсәлән, без икесен бергә кушалар да 90 сум чыга бер тоннасы ипинең 90 сум белән түләнә мәсәлән. 5 тонна ура, бер комбайн 90 сум белән 450 сум бер бункер зерна 450 сумга чаларга мәсәлән. Шуңа күрә улягы да бар мәсәлән. И шунда традиция килә бит инде, гомер-гомергә бездә шулай традиция бар безнең, ана егетләр кайсы күршесе, кайсы шулай Bütün kişide bit әле теләк тә белдерми. Хәзерге заман бит әле бүтәнчәрәк яшьләр әзрәк понятие. Булар менә шундый тәрбия алган. Алар үзләре тырышып, үзләре стремиться итә инде помощникка. Аларны чакырып китер булмый, утырта алмыйсың монда беркемне дә бар помощникка дип. Шуңарга күрә үз теләкләре бар, киләләр, инструктаж үткәрәбез. Бүтәнесен технология нәрсә тиеш, специалистлар бирәбез дә, утыртабыз. И конечно бүтән ниләрнең контроль барабыз инде эшләүләрен.
bütün tarafga to'g'ri ketirelermi? Tigi bala çağı biteli sikire, oynay, ben şular bulmasından alar bilen her gün irte bilen bizi de alıp barabız biz. Әмме қорқыныш түгел ме екен оларға все-таки жатқа не? Kurkыныч indi kurkыныч. Anda süzde yok, anda случайлар bu nede gömürde bulgaladı indi. Buldu anda nişaslı случайлар. Ну bit saklanırga gerek. Şunun siz bitinde el da saklangan Allah saklarmın degen şuna göre etilgen starшы комбайнерларга әйтелә тукты сүндермичә ебәрмисез үзегездә кермисез двигательне сүндермичә мәсәлән малатылканы сүндермичә якында килмисез без аны һәр көнне безнең инженер патini главный инженер шуны иртә белән 5 минут безнең 5 минутка була шунда җыеп аларны күп эшләгәннәрен таныштырабыз инде шул инструктор берничә сүз әйтеп китәбез. И мәсәлән обстановканы район буенча кем нинди хозяйстволар ничек эшли, урожайлар ничек менә шулай аларны һәр көнне таныштырып без курска кертеп торабыз. Быйыл ел безнең барыбызга да инде бик әйбәт ел. Да, вакытында әйтелгәнчә яңгыр да яуды, җиле дә исте, и бәйгесе көн бик матур, кояшлы, уборка бара, бөтен комбайннар чыкты, барлык хуҗалыкларда да эшлибез. Күрсәткечләр бик күтәренке күңел белән безнең уже 25% җиребездән уңышларын җыеп алдык. Урожайыбыз 37 центнер белән бара, бәйгесе көндә бар, конечно, кырлар күбрәк тә, бар күңел шатлык, күтәренке шатлыклы. Без уйлыйбыз, что без матур погодада җыеп алган икмәкне ындырларга әйбәткән салып куйырбыз дип, аннан без ырлыкка да алабыз, беген переходящий фондлар и барлык халык, мына эшли торган кешеләр, комбайнерлар барсы да күтәренке күңел эшлиләр, беген аларга барлык условияларда оештырылган. Шуның белән безнең кырларда тагын мына чәчүгә кирип киттек. Кизге чәчүгә дибез инде кирип киттек. Салам җыю бара, салам искертләү бара, азык әзерләү бара. Барсы да мына быел бергәрәк погодный условия белән инде бер тирәгәрәк барыбер без барсында оештырып чыгарга дигән өмет белән эшлибез инде. Бар халыкта хезмәттә эштә. Мына күргәнчә без беген колхоз алга хозяйствында сорабыз, мына бөтен кеше bütün помощникларда, tip комбайнерларда барса да күтәренке күңел белән, водительләр дә ындырга торучы икмәкне барса шатлык белән беген күтәренке күңел белән эшлиләр. Безнең районда дөрес әйткәндә менә бу хозяйствода именно менә яшь помощниклар дигәндә, помощниклар, алар мәктәп эскәмиясеннән уже әти-әнисе тәрбиясендә үскән мәктәп эскәмиясенә безгә киләләр инде. Без аларны мына бөтен условияләрне куеп, алар помощник комбайнер саналалар. Алар шул 70% комбайнердан зарплата алалар, икмәкләтә алалар. Шуның өчен алар тырышып эшлиләр. Аларның алдагы елларда да бары менә хәзер күбесе китте инде Казанга, но аларга безнең икенче алмаш буын үсеп килә. Менә бөгенге көнне үзегез күреп торасыз, бик шатлыклы. Башка хозяйстволарда шулай бар безнең. Мен уйлыйм, что бу безнең комбайнер профессиясе бөгенге көндә именно район җирлегендә, авыл җирлегендә ул ничектер күңелне тартып тора. Именно әти-әниләре белән үскән балалар, менә бу семьяда механизатор булган балалар, алар барса да кырда.